Һәр вакыттагыча бүйük татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы Музыкаль Каймак хит-парадының телевизион версиясын карыйсыз. Татар эстрадасында яңа йөзләр, җырчыларның яңалыклары белән танышасыгыз киләме? Алайса, телевизор экраннарыннан ерак китмәгез. Җайлап утырыгыз, без башлыйбыз. Музыкаль Каймак хит-парадында бүген кайнар премьера. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Рөстәм, син җырлый беләсез дип ишеттем. Ильяс, әзрә җырлыймын шунда. Син җырлый беләсеңме? Үзгә ноталарга әгәмне. Алайса, бәлки клип яздырырбыз. Күпме? Сөйләшербез. Шәлләмә карашларыңны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине Белми алга, ыялма, карашларыңнан айырма. Яктырта, кояшым син караганда. Югалма, янымда бул янымда. Тагында, елмай син тагында. Син елмайганда, мин күкнең 7нче катында. Тагында, күлсәң дә шәп була. Син көлгәндә уйларымда ла-ла-ла-лав гына. Шәлләмә карашларыңны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти. Шәлләмә карашларыңны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти. Яратып туктама, мине эзләп тапкан әкияттән уянма. Кайгыра, әллә башым ярыла, кирәктер шул гына. Кабатлыйм тагында, елмай син тагында. Син елмайганда, мин күкнең 7нче катында. Тагында, күрсәң дә шәп була. Син көлгәндә уйларымда ла-ла-ла-лав гына. Шәлләмә карашларыңны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти. Шәлләмә карашларыңны ичмасаң, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасаң.
Иртә белән йокыдан тиз генә уяныр өчен будильникка дәртле җыр куярга кирәктеләр. Ләкин берничә көннән сез бу җырны гомумән күрә алмый башларга мөмкинсез. Чөнки тәмле йокыны нәкъ менә шул тавыш куып җибәрәчәк бит. Айдар Рәкыйповның "Бас әйдә бас" дигән җыры иртәнге будильникка менә дигән дип туры килә. 5 секунд эчендә йокыдан уянып турып басуыгызны сизми дә калырсыз. Тикшереп карагыз. Ә без Айдар Рәкыйповның үзен тыңлыйбыз. Ишеткәнең бармы дустым татар башкорт көйләрен? Беләсеңме татар белән башкорт күрше икәнен? Бас, бас, әйдә күршеләргә бас, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп. Бер агачта ике алма, берсе кызыл, берсе ак. Сагындыра уфа казан, сагындыра туган як. Бас, бас, әйдә күршеләргә бас, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп. Şelter şelter kömüş takanana kile kızları. Birge bulsun birden bulsun tatar başkurt oğulları. Bas, bas, eyde kuşudurga bas, ızdırıp, ızdırıp, bigel ızdırıp. Bizning yürek birge gitsin, yatlarını künleştirip, yatlarını künleştirip, ızdırıp, ızdırıp, bigel ızdırıp. Bizning yürek birge gitsin, yatlarını künleştirip, yatlarını künleştirip. Bas, bas, eyde kuşudurga bas, ızdırıp, ızdırıp, bigel ızdırıp. Bizning yürek birge gitsin, yatlarını künleştirip, yatlarını künleştirip, ızdırıp, ızdırıp, bigel ızdırıp. Bizning yürek birge gitsin, yatlarını künleştirip, yatlarını Ә сез белә идегезме, салмак җыр тыңлап хәтерне яхшыртып булганын? Менә хәзер беләсез. Хит-парадның киләсе резидентлары да нәкъ шундый җыр башкара. Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар Музыкаль Каймак хит-парадын алга таба дәвам итә.
şaqqatdı Icmağımını min tapdım Süyü tulu gözlerinde Bir küde min baktım Sen de mine kız attın Min de sine kız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə uyattım Sən də minə qız attın Min də sinə qız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə uyattım Günlərimdə yap yaktı Dünlərimdə yap yaktı Məhəbbəti taşıb durğan Tağım bir tağım attı Sən də minə qız attın Min də sinə qız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə Tağım attı ay kalktı İrinlərin tatlı İğnlərinin irkəsindən Yüreğime ut kalktı Sen de minə qız attın Min də sinə qız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə uyattın Sen də minə qız attın Min də sinə qız attın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə uyattın Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimlə Жыр тыңлап теләсәң инде авырудан дәваланып була икән. Моның өчен билгеле бер табиблар белән киңәшләшеп, тиешле җырны гына сайларга кирәк. Бу методны Кытайда кулланалар. Ул җырларның махсус исемнәре дә бар хәтта. Мәсәлән, йөрәк җыры, үпкәләр, бавыр һәм йокысызлык җыры да бар икән аларда. Ә сезгә кайсысы туры килә? Сайлый торыгыз, ә без исә хит-парадка әйләнеп кайтып, сүзне дуэтка Илсур һәм Илсур Шәрипҗановларга тапшырыйк. Biz tırmışta gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә шәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фәрхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бөтенесе дә бер төсле. Тагын. Siz minne küleş, что ли, мен аңламын.
Шулай бит инде. Әйдә, шәйнәп торма мин. Сіз ғаилә психологы тыныштанығыз қаршын. Тыныштанығыз. Әйтігіз әлі Радик, кім олар аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. İxtibar ekranға. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишігі бикле. Вообще, мене бір сөз білен генә әйткәндә, мене ғарық уже. Студиябызның икенче қунағы қаршалығыз. Рәхим итегіз. Мин кайчандыр 25 елга түзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шлоктам әлдә тапшырмадылар. Билгілі бір шығанақларға ышансаң, застройщик Саматов ұятсыз хаманда қашып ері. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттағы қунағыбызны қаршалайық. Әйдәгіз шәйнек. Минем Аллага шүкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгіз ул келіп жеткенше бірнеше репортаж қарап өтейік. Шундай көтә арып бітті. Һәр түн сайын бір абымнан сені сұрап йоклап кеттем. Мин бит сені шундай көттем. Мен ялгыштым, мен қап кидем. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идем. Мин бит сені шундай көттем. Мен ялгыштым, мен қап кидем. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идем. Мин бит сені шундай көттем. Антлар бәғдә сағыш іштем. Ышраттым да бүгіннән үк, мәңгіліккә дейіп сүйдім. Мин бит сені шундай көттем. Мен ялгыштым, мен қап кидем. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идем. Мин бит сені шундай көттем. Көтә арып біттім. Һәр түн сайын бір абымнан Сені сұрап йоклап кеттім. Мин бит сені шундай көттем. Мен ялгыштым, мен қат кидем. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идем. Мин бит сені шундай көттем. Мен ялгыштым, мен қат кидем. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идем. Мин сені көттем.
Музыкаль Каймак хит-парадында һәр җырчы үзенең лаеклы урынын алып бара. Киләсе резидентыбыз музыкаль реалити-шоу Яңа йолдыз проектының беренче сезон җиңүчесе Эльвира Мифтахова. TMTV Production командасы белән алар клип төшерде. Яр җырчы актриса ролен дә үзләштерә башлады. Аның Тыңлама дип аталган җыры хәзер үк яңгырап китә. Телевизорыгызның тавышын ачыбрак куйгыз, чөнки бу җыр салмак җыр һәм ул сезне ял иттерәчәк. Şilerge söylesem sırrımı, nikalar tarata dünyaga. Anıtı sağınlı deyseler, tınlama, tınlama, tınlama. Buranlar nazından iserer, yol koyma bəxtsiz oylarga. Min sine barı bir kütərmən, yatlarını tınlama, tınlama. Min sine barı bir kütərmən, yatlarını tınlama, tınlama. Tumanlar tamalap anыңны, үзләрен беренче куйганда, алдалы тыманы бураны, тыңламаларны тыңлама. Бураннар назынан исереп, юл куйма бәхетсез ойларга. Мин сине бары бер көтәрмән, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине бары бер көтәрмән, ятларны тыңлама, тыңлама. Бураннар назынан исереп, юл куйма бәхетсез уйларга. Мин сине бары бер көтәрмән, ятларны тыңлама, тыңлама. Бураннар мин сине бары бер көтәрмән, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине бары бер көтәрмән, ятларны тыңлама, тыңлама. Көз көне җәйге клиплар күрү күңелне тагы да күтәреп җибәрә. Җайлап утырыгыз. Хәзер җәйгә әйләнеп кайтачакбыз. Ягъни Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шәйхрәзиевның TMTV Production белән берлектә төшерелгән клипларын карыйбыз.
Еллата да, еллата. Иртә белә дәртле, тиз яңгырашлы җыр көндез уртача, ә кич белә салмак җырлар тыңларга киңәш итәләр. Чөнки кич ул көн азагы, ял вакыты. Менә киләсе җырны да без кич тыңлыйбыз. Үзе салмак, үзе көзге, үзе мәгънәле. Яхшы кеше булсаң үзең җыры белән әниле кызлы дуэт Ләйсән Гимаева һәм Таңсылу. Бу клипны да TMTV Production командасы төшерде. Игътибар экраннарга. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт,
Җырлар һәм җырчылар турында сөйләшүебезне алга таба дәвам итәбез. Сез Музыкаль Каймак хит-парадын карыйсыз. Киләсе баскычта замана белән бергә атлап баручы җырчы Зәйнәб Фәрхетдинова. Күзгә атмосфера, рельслар, чемодан. Бу клипны карап, тормышта әзрәк кенә пауза ясап алыгыз. TMTV Production белән берлектә төшерелгән клип сезнең игътибарга. Günler ötüp bara, kimin ergine onu sanagan mehabetni beri hıyallarga jili davullar üttü aradan Kötəm, kötəm sine yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmadan Sağışılarım, yalğışılarım bilen Işkanı kitkeni jiligen
Йөрәк белән барабанның уртак ягы нәрсәдә дип уйлыйсыз? Алар икесе дә дөп-дөп итә. Шуңа күрә барабан тавышы йөрәкне дәвалый диләр. Хит-парадның кызу ярышына әйләнеп кайтыйк. Игътибар экраннарга. Әйдә, әйдә әле болыннарга, балкортлары булып ұшайық. Матурлыкны күреп үзебезгә, әкияте дөнья ашайык. 1, 2, 3, 4, 5 Тату гаилә зур көч, бергәләп эшлибез бик зур эш. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Балкортларының яшәү рәвеше, гаҗәеп күренеш могҗиза. Аның көне бердә ял итмичә, шифалы балны җыеп уза. Эшне яратырга, Һәм тырыш булырга, балкортыннан үрнәк алырга. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әле әйдә болыннарга, балкортлары булып ұшайык. Матурлыкны күреп үзебезгә, әкияти дөнья ашайык. 1, 2, 3, 4, 5 тату гаилә зур көч, бергәләп эшлибез бик зур эш. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Нинди гүзәл бит дөньябыз. Нинди гүзәл бит дөньябыз. Кайнар яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Языл, укы, күзәт. Музыкаль Каймак хит-парадының беренче урынына якынлашабыз. Лидер позициясына кем менеп җитә алыр? Берничә минуттан белербез. Әлегә башка җырчыларны карап чыгыйк. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, я елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти, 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 көтти. Бас, бас, әйдә күршедергә бас, өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә җитсен, ятларны көнләште.
чыкканчы юлларыма, рыма, ятларны сен дия иде. Бураннар назынан исере, yol koyma бәхетсез уйларга. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Ай, былым, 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 ақ иділнен камышы, таң алдынан чүп-чүп тиле, сандуғачлар тауышы. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Көтәм, көтәм сине инде күптән, үткән инде үпкәм калмаган. Сагышларым, ялгышларым белән, очканы киткән җилгә таралган. Әйдәгез очабыз без, татып алганы җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Ниһаять хит-парадның биек үрләренә дә менеп җитә алдык. Бу җырчы үзенең лаеклы урынын яулады. Котлыйбыз һәм сүзне үзенә тапшырабыз. Белем барса бетте, уртак түгел, таңыбыз хәзер инде бөтенләйгә аерылды юлыбыз. Ничек инде, ничек була алга табан нишләргә, нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Син дип уйлаган уйларының кайчан булыр, ахыры кайчан гына туктар икән бу сагышының яңгыры. Ничек инде, ничек була алга табан нишләргә, нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам. Көндә ничә уйларымда яныңа
Бу атнага диеп әзерләнгән яңалыкларыбыз шуның белән тәмам. Сез 7 көннең иң популяр җырларын һәм җырчыларын туплап торучы Музыкаль Каймак хит-парадының телевизион версиясын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Ильяс Сәфәрова булдым. Берничә минуттан TMTV телеканалында музыкаль реалити шоу Яңа йолдыз проектының киләсе чыгарылышы башланып китәчәк. Экраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Мин сезнең белән сау булашам. Иң мөһиме, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән сау булыгыз. Thank you.